Бүгенге көндә җәмәгать җүнле эш табам дип гәзиткә белдерү дә бирергә куркыныч. Менә мин биргән идем гәзиткә белдерү. Сантехник кирәк булса, шалтыратыгыз дип. Һәм телефон номерын. Тегендә аңгыра редактор бутап, минем телефон номерын мужики по вызову дигән белдерү астына беркетеп куйган. Ай, шалтырата башламасыннармы? Главный утырам бит өйдә. Телефон зыңгылдый. Әлү, мин әйтәм. Әлү, энем, сезме бу ди берәү. Мин мин әйтәм. Сез миңа бүген кич белән килеп китә алмассыз микән ди. Нигә мәйтәм кич белән? Мужигым төнге сменада эшли иде. Ул өйдә булмаганда җайлырак булыр иде дип уйлаган идем ди. Берәр җирен тотып торырга кеше кирәк булса дип уйладым да. Әйтәм, давай мин сезгә иртәгә киләм. Иртә как раз 12 кешегә керәсе бар. 13 иттереп чиратка сезне язып куям мин. 12 кешедән соң сезнең миңа ни пычагыма кирәгегез бар ди. Мине арый дип белде бугай. Армыйм мин әйтәм, армыйм. Әле кайбер көнне 13 кешедән соң мин чиратсыз гына күрше хатыны янына да кереп чыгам. Мужигы авырый булдыра алмыйм мин әйтәм. Әле әйбәтләп булдырсаң, бер яртыда куя. Әле сез минем янга эчеп тә килмәкче буласызмы, ди. Мәйтәм, аңлагыз, безнең эштә ансыз булмый. Аек баштан кайвакыт патрубок флянсага туры килми мин әйтәм. Әстәгъфирулла ди дә телефон куйды. Хәзер соңрак тагын берәү шалтырата бит. Ә сез бу хезмәтегез өчен күпме акча аласыз ди. Ни күпме дип эшенә карап инде әйтәм. Эшенә карап. Патрубын алыштырсам бер бәя. Раковина чистартам икән икенче бәя дим. Бер җиремне ремонтлыйсы юк, күңелемне генә күрегез ди. Мин әйтәм, алай димәгез әле. Кайбер көннәрдә әбиләр янына керергә туры килә. Анда кереп китсәң, әйтерсең анда 100 ел буе беркем дә кермәгән. Тишек тулы мүк. Раковин күгәреп беткән. Заглушка да куеп булмый менә. Әстәгъфирулла ди дә телефон ташлады. Хәзер соңрак тагын берәү шалтырата бит. Ә сез бу хезмәткә, һөнәргә каян өйрәндегез ди? Ну, каян, каян? Әти өйрәтте мин әйтәм. Ник сезнең әтиегез дә шулай йөримени ди? Ни без әйтәм, бөтен гаилә белән йөрибез. Семейный бизнес ул безнең. Кая килергә кирәк? Әйтегез адресыгызны, хәзер коралларымны эләктерәм дә килеп җитәм мин әйтәм. Ник сезнең ул корал берәү генә түгелмени ди? Ни бер бөртек корал күтәреп йөрергә мин сезгә маңка малай что ли мени? Полный боекомплект белән йөрим. Ә ниндирәк размерда сезнең ул коралыгыз ди? Ник нинди мин Минеке средний мин әйтәм. Менә күршем Мансур абыйныкын күрсәң, ай, таның аппарат! 25 ел буе күтәреп йөри шул разводной ачкычын. Әле берәүнең дә зарланганы юк. Кирәк булса, аны да эләктерәм үзем белән. Алдан, арттан боргаларга шәп булыр дигән идем. Бусы да телефонын ташлады. Мин бит әле аннан соң гына белдем. Гәзиттә буталчык килеп чыкканын. Шунда мин әйтәм, ялгыш берәр адрес буенча барган булсам, баш беткән булыр иде, конечно.